بسم الله الرحمن الرحيم مهربان هم محبت ясы булган Аллаһ исеме белән ихтибарыгызга Бөтен дөнья татарлары конгрессының Башкортстан вәкиллеге һәм Башкортстан татарлары милли мәдәни автономиясының балкыш программасының нәүбәттәге чыгарылышын тәкъдим итәбез. Ассаламу алейкум, газиз милләт. Бүген 5 июнь җомга иртәсендә Казан Экспо бинасында татар дин әһлләренең 11-нче форумы башлана. Әлбәттә, Башкортстан республикасыннан иң зур делегация 150 делегат үзәк дөнья назаратыннан, Башкортстан дөнья назаратыннан һәм мөслимәләр, галимнәр һәм милли татар оешмаларының әгъзалары да бүген форумнарда катнаша. Форум гадәттәгечә секцияларга, беренче көнне секция утырышларында хезмәт ителде. Быел да 4 секция, аның берсе ислам дине интернет челтәрләрендә, икенчесе дини һәм милли оешмаларда туган телне саклау тәҗрибәсе, әлбәттә дини уку йортларында телне саклау һәм тәҗрибәләр, һәм инде 4-нче секция милли мирасны саклау буенча. Әлбәттә, бигрәк тә менә бу 4-нче секция милли мирасны саклау мәсьәләләре соңгы елларда дин әһелләре форумда бик мөһим дип күтәрелә башлады. Һәм аның мисалы итеп бик берничә көн элек кенә Башкортстанның Борай төбәгендә безнең милли мирасыбыз, архитектура мирасы Борайның тарихи мәчете дә ачылды. Һәм форумның пленар утырышында Башкортстан делегациясының берничә дин әһеле Татарстанның һәм бөтен дөнья татар конгрессының бүләкләре белән дә бүләкләнәчәкләр. Сән күңелдән котлыйм. Барыбызга да сәламәтлек. Басканызларыгызга гөл яусын. Уңышлар. Рәхмәт үзегезгә. Бүген шулай ук менә әлеге мәртәбәле чарада 11-нче бөтен Россия татар дин әһелләре җыенында әлеге җыен тарихыбызда ул тирән из калдырачак. Безнең хөрмәт иткән һәм инде әлбәттә ихлас мәчетендә мәҗлес рәисе булып торган бүгенге көндә Мөхәммәт хәзрәт Гәлләмгә Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Нургали улы Миңниханов тарафыннан Татарстан Республикасының иң зур дәүләт бүләген Дуслык орденын тапшыру ул әлбәттә мәртәбә. Һәм Башкортстан җирлегендә яшәүче халкыбыз өчен дә ул зур мәртәбә. Чөнки әлеге Ихлас мәчетендә милли тормыш һәм дин һәрвакыт Дин һәм милли тормыш һәр вакыт бергә үрелеп бара. Мәдәни чаралар уздырыла. Халкыбыз берләште әлеге мәчеттә. Мәчет бүгенге көндә дини тәгълимат нигезендә гыйбадәт кылу урыны гына түгел, ә халкыбызны төрле мәдәни чараларга үзләренә җәлеп итү үзәгенә әверелде. Һәм инде әлбәттә бу эштә Мөхәммәт хәзрәт Гәлләмнең әйтеп бетергесез роле зур. Һәм әлеге мәртәбәле зур дәрәҗәләргә ирешкән бүгенге көндә дә Мөхәммәт хәзрәткә Татарстан Республикасы Президенты тарафыннан Дуслык орденын тапшыру әлбәттә бу эшнең дәлиле турында, күрсәткече турында әйтә. Һәм безнең өчен дә бөтен дөнья татар конгрессы өчен дә әлеге бүләкне безнең тарафыннан тәкъдим ителеп, президентыбыз тарафыннан тапшырылуы ул зур мәртәбә. Алга таба да Мөхәммәт хәзрәткә бәрәкәтле озын гомерләр телибез. Дөресен әйткәндә, Мөхәммәт хәзрәт моңа күптән лаяк. Менә мин аны 20 ел беләм, Мөхәммәт хәзрәтне. Ул орден бирсәң дә эшли, бирмәсәң дә эшли. Иң беренче булып бул Уфада татар зыялыларын мәчеткә китергән кеше. Мин башта аптырадым, Мөхәммәт хәзрәт әйтәм, булар бит барыбер намаз укымый. Килсеннәр, күрсеннәр, мәчетнең нәрсә икәнен белсеннәр дип, ул миңа үзе дәрес бирде. Һәм аның өендә бүтән Татарлар җыелып әйтәйде. Мин тагын бер сүз әйттем. Мөхәммәт хәзрәт, сезгә авырдыр бит. Нигә җомга намазларына да әзерләнергә кирәк? Китапта язасыз, үзегездә кеше. Ул әйтте, мин бит дуа кылам иртә белән диде. И Раббым, кайгы бирмә, кунак бир дип дуа кылам мин диде. Һәм Аллаһ Тәгалә моңа көн саен кунак бирә, кайгы бирмей. Шуңа күрә Мөхәммәт хәзрәтне мин чын күңелдән котлыйм. Искиткеч котлаулы кеше. Котлаулы мин куанып әйтәм. Ул көбүстә дә күп катлы була. Ләкин бу күп катлылык аның айыма матурлыгыннан килә. Ул искиткеч
җаны белән матур, күңеле белән гүзәл, теле белән сихәтле, матур телле һәм кеше белән матур яши белә торган искиткеч гүзәл кеше. Мин Мөхәммәт Галәмовның замандашы, аның чордашы булуы белән горурланам. Чын күңелдән аңа уңышлар телим, аның белән эшләгән кешеләр, аның белән яшәгән кешеләр, бәхетле кешеләр, алар шулай булып калырга тиешләр, Алла бирсә. Мөхәммәт хәзрәтне күптән беләбез. Безгә инде диния назаратында изге бер киңәшләрендә биреп җибәрә иде. Мәйкласы мәчетеннән менә шул ниләрне карап бигрәк әсәрләндек, еладык. Аллаһ тәбарәкә вә тәала ихлас күңелегезне шулай киләчәктә бөтен халыкка таратырга, бөтен халыкка шундый мәгъузе кылырга насыйп итсен, ғибадат гомерләр бирсен. Аллаһ рәхмәт кылсын. Бисмиллахи рахмани рахим. Мехрбан һәм мәхәббәт иясе булган Аллаһ исеме белән. Саумы кызан, күңелем султаны. Җиләс җилләрендә әнкәмнең дугасы бар. Шадра гөмбәзләргә сыенганнар, нишкә, калам, калам, манаралар. Татарстан, җиреңне үбеп, дидек дугалар гәүһәри. Һәм дахи булсын дип сәнәләр җәүһәри. Ихлас димәк исламияттыр, инсаниятны Аллаһыга хезмәт иттермәктер. Ихлас белән гамәл кылыйк без бу дөнья кунаклары. Сәлам булсын Уфа каласыннан, мәчет ихлас балкып торган урыннан. Раббым, хикмәт белән ач күңелемне, халкым аңласын сүземне. Бүген төшеп диңгезгә күп итеп энҗеләр алыйк. Гамәл өчен барысын да күңелгә салыйк. Сез милләтнең рухын күтәрүчеләр, бөтенебездә милләт өчен яшик. Милләтебез безне яшәтәчәк. Һәр халыкның иң зур байлыгы исеме һәм ватаны, иң кыйммәтле сыйфаты тәвәккәллек һәм җәһәтлектер. Ватансыз милләт башкаларга буйсынып яшәр. Милләтсез ватан таркалачак. Динсез бер милләт изеләчәк. Дөньяга таралган газапларны, җафаларны бетерү өчен дин әһелләребез зур өлеш керттеләр. Бу эшләрне хатта сәясәтчеләр дә булдыра алмадылар. Дин әһелләребезнең хезмәте тарихыбызның иң якты сахифаларыннан санала. Җәмгыятьтә дегуманизация кризисы башланды. Монда моңа каршы без рухи кешеләребезне җәлеп итәргә тиешлебез. Күктәге кануннар белән җирдәге кануннарның гармониясын тәэмин итәргә тиешлебез. Үзен тәнкыйт итү сәләтен югалткан милләт бөтенләй җир йөзеннән югалуы мөмкин. Тәнкыйт дөрес булса, бу дару. Дөрес булмаса, ул агудыр. Этник телләрне яки урындагы халыкларның телләрен белү, ул күңелләрдән күңелләргә ачылган тәрәзә кебек, йөрәкләрдән йөрәктәргә ачылган ишек кебектер. Ил атабыз Рөстәм Нургали улының татар теленең бүгенге халаты хакындагы саф хисле мөрәҗәгате йөрәкләребездән йөрәкләргә капка ачты. Без бит үз илебездә, үз җиребездә, үз өебездә, үз көебез булсын дип гомер кичерәбез. Ни өчен соң әле безнең өебездәге сандугач безнеңчә сайрамый? Татар халык мәкале сандугач оясында сайрыйдылар. Менә безнең Уфа шәһәребездә ата-аналары татар лицейына балаларын китереп тапшыралар да безнең балага татар теле дәресләрен өйрәтмәгез, безгә аның файдасы юк дип әйтә салалар. Күрәсез, тагы да бер татар халык мәкале әйтелгәнчә, кәкре агачның
шәуләсе туры булмас. Сөйкле пайгамбәребез, балаларыгызга динегезне өйрәтмәгез. Балаларыгызга телегезне өйрәтмәгез. Балаларыгыздан динегезне, телегезне сөйдергез дип бәян итә. Мәгълүмдер ки, җимешсез кармакка алтын балык эләкмәс. Без тауга менеп, ташка басып, кул күтәреп, Аллаһдан ни кадәр сорасак та, ул безнең кулларыбызга алтын яудырмаячак. Димәк, гайрат, бары тик гайрат белән генә уңышлары Аллаһдан булачактыр. Борынгы гараб мәкалендә адам баласы белмәгәнен инкар итәр. Адам баласы белмәгәненең душманыдыр дип буйырыла. Балаларыбыз туган телен белмәсә, аның инкар итәчәкләр, аңа каршы булачаклар, хәтта аңа туган телебезгә каршы душманлык күрсәтәчәкләр. Милләтне сәламәтлек ярларына алып чыгу дин әһелләребезгә икләнмештер. Менә шушы сәбәптән имамнарыбызга бик югары таләпләр дә куелган. Әгәр дә химия укытучысы химиядан башка һичбер нәрсә белмәсә, димәк ул химияны да яхшы белми. Шул ук дәрәҗәдә дин әһеле дә диннән башка һичбер нәрсә белмәсә, димәк ул динне дә яхшы белми. Әгәр дә урындагы халык үзләренең имам хатипларын аңламаса, бу әле зур бәла түгел. Ә менә имам хатип халыкны аңламаса, аның телен, мәдәниятен, тарихын белмәсә, бу бәләнең бәласе, бу милләтнең баш бәласе, бу өмәттәге трагедия. Бер мәзхәптә булган бер милләтнең, бер шәһәрнең, бер авылның, бер урамда, бер гаиләдә яшәгән кешеләрнең намаз уку тәртипләре бер төрдә булуы зарури. Бу җәһәттән пайгамбәребез буйырды: җәмәгатькә охшарга тырышканнар, җәмәгаттән аерылмаганнар, бүлгәләнмәгәннәргә мәхәббәтем ваҗибтер дип буйырды. Бөек гараб тарихчысы Ибн Халдун үзенең мөкаддима китабында буларны яза. Милләтне инкыразга яки бетерүгә алып бара торган сәбәпләр бар. Шуларның берничәсе: диндәге торкулык яки дини фанатизм революцион фанатизмнан да куркынычрактыр. Тагы да көчле бер милләт үзе белән бергә гомер сөрүче зәгыйф аз санлы милләтне кыса һәм аңа зулым итә башласа, бу инде мәгълүм зур һәм көчле милләтнең үз башына буладыр. Көчле милләтнең таркалуына, үлүенә, башкаларны җафалау, җәберләү кадәр тәэсир итүче нәрсә юк. Тарихын белмәгән, үз тарихы белән дус булмаган милләт бәхетсез. Бөек кешеләре, шәхесләре булмаган һәм аларны белмәгән милләт көчсез. Мәдәнияте булмаган милләт рухсыз. Көлтәне көлтә итеп тотучы нәрсә аны кысып бәйләгән бау булган кебек. Безне бәхетле дә, көчле дә, рухлы да итү юлында еллар дәвамында гайрат итүче бөтен дөнья татар конгрессының на фазилат яки өстенлек, зәфәр, җиңүләр казанып хезмәт итүсен дип дугалар кылмактабыз. Быел бөтен дөнья татар конгрессы милли шура рәисе Васил Габдулгаяз улының дистәләрчә тапкыр эш сәфәре белән Башкортстаныбызга килүе, республикабызның төрле төбәкләрендә зыялыларыбыз белән күрешүе, яна ихлас мәхәлләбезнең имам хатибы, бөтен дөнья татарлары конгрессының Башкортстан буенча җитәкчелеге Әл-Фәрид Дәүләтшинның сусап су ишкән кебек хезмәткә тотынуы һәм Татарстан мусульманнарының башлыгы Камил Самигуллинның Башкортстанга күп тапкыр самими сәфәрләре, менә боларның барысы да аның куәтле дәлиледер. Аллаһ насип әйләсә, иртәгә без бөек Болгарга сәяхәт тотачакбыз. Шул тарихи биләмәләрне
шанлы ит ясаган, бөтен дөньяга таныткан, үзенә бөтен Болгарны гашык иткән остазыбыз һәм әдип Талгат хәзрәт Таҗетдин, президентыбыз Рөстәм Нургали улы, милләт атабыз Минтимер Шәриф улы кагылсынла иде фәрештәнең ефәк канаты. Шушы шәрәф хакына я гүзәле нәкъ сөйкле пәйгамбәребез дуа иткәнчә, я гүзәле шөкер итик, я бер дөнья тутырганчы, я бер күңел тулганчы. Бу җиһанда кылган эшләребез изге булсын. Мәңге яшәгез, Мөхәммәт өмәттәре. Сезләргә Уфа мәркәзебезнең йөрәге булган Ихлас мәчетебездә оештырылган Илаһиләр халык ансамбле сезләргә рухи музыкаль күчтәнәч алып килде. Ансамблебезнең өстендәге затлы киемнәр Татарстан хөкүмәте Бөтен дөнья татарлары конгрессының күңел шәрифенә багылы. Нәфислек җитәкчесе Башкортстанның һәм Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе композитор Афарим Акшурин, Габдулла Тукай. Сөй халкыңны. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлхамдулиллаһи Раббил галәмин. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлхамдулиллаһи Раббил галәмин. Кай вакыт килә күңелгә бисмиллаһ, бисмиллаһ. Кайгы хәсрәтләр була бисмиллаһ, бисмиллаһ. Дөнья шык якты йөз бисмиллаһ, бисмиллаһ. Белән генә килеп кара бисмиллаһ, бисмиллаһ. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлхамдулиллаһи Раббил галәмин. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлхамдулиллаһи Раббил галәмин. Сөй гомерне, сөй халыкны, бисмиллаһ, бисмиллаһ. Сөй халкыңның дөньясын, бисмиллаһ, бисмиллаһ. Без үләбез билгеле, бисмиллаһ, бисмиллаһ. Тик үкенечкә калмасын, бисмиллаһ, бисмиллаһ. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлхамдулиллаһи Раббил галәмин. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлхамдулиллаһи Раббил галәмин. Киң күңелле булышыңнан бисмиллаһ, бисмиллаһ. Мыскыл ишетсән вак диген бисмиллаһ, бисмиллаһ. Таптасыннар, хурласыннар бисмиллаһ, бисмиллаһ. Ик җанын хурланмасын бисмиллаһ, бисмиллаһ. Ooh.
Беренчедән безнең динебездә әлеге илаһиятлар, арабча әйткәндә анашитлар диләр, ул һәр вакыт булган. Ул халыкның рухын күтәрә торган, диннең мирасын нимә итә торган. Ул әйбәт нәрсә. Чөнки бу бит милләт ва тормыш, дин ва тормыш, ул икесе бергә барырга тиеш. Дибегрәк тә ул әлеге, мәсәлән, менә Москвада бер конкурс караны булган иде. Анда чыгып килеп инде алсулар да нимәләр бийделәр. Ул әлбәттә дөрес түгел. Ләкин дини мөнәҗәтләр менә монда булган кебек әймә, милли киемдә матур гына яулыклы хатыннар чыгып, ирләр чыгып анда, мәсәлән, шул мөнәҗәтләр укылса, әлбәттә монда бер зарар юк. Бигрәк тә ул безнеңке мәдәниятебез, безнеңке мирасыбыз, безнеңке борыннан-борын килгән әлеге шамаилләр менә без әйтәбез бит, стеналарга куябыз. Аларны тоже кайбер кеше әйтә, бу нәрсә инде. Менә шул безнеңке рухи мирасыбыз электән килгән. Динебезне мактау, пайгамбарыбызны мактау, динебезне таныту, аны Аллаһ Тәгаләне зикрләр кылу, монда бер зарар юк, алхамдулла. Бу бизи бу мероприятиеларны әлеге йоклап барган имамларны уята әзрәк.